Тугания газетасында эш бер кайчанда туктап тормый. Бүген аларда газета көне. Басма чыккан көнне журналистлар шулай дип атый. Яңа санда коронавирустан саклану чаралары, шәһәрдә 9 майның ничек узуы һәм башка темаларны яктырталар. Biz her yartı yıl sayın özümüzün gazetega yazıcılar arasında ötkərəbiz lotereya oyunu. Bu indi özümüzün gazete okuyucularına kübürək җәлеп итү өчен оештырыла. 2020 елның 2нче ярты еллыгына язылучылар арасында да лотерея уйнатылачак. Ул атна сайын үтәчәк. Тик бер шарт бар, анда туган якка редакциягә килеп язылучылар гына катнаша алачак. Яздыру кампаниясе тәмамланырга bir aydan az гына артыграк вакыт калды. Biz шушы вакыт içinde атнагы bir мәртәбә килеп язучыларны, атналык язучыларны инде үткәрәбез лотерея уены. Монда инде катнашалар шул атнада килеп редакциянең үзенә килеп язылган кешеләр. Без инде атна ахырында аларның исемлеген төзеп, шулар арасында гына приз уйнатабыз. Икенче яңалык туган якта газетага үзең языл һәм берәр пенсионерны яздыр дигән акция башлана. Якын кешеләрегезгә гадәти булмаган бүләк ясый аласыз. Өстәвенә лотерея уйнатуда да катнашу мөмкинлеге бар.